Сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында корган агачлар киселде. Кичә алар урынына нарат үсентеләре утыртылды. Агач утырту акциясендә махсус хәрби операциядә катнашучылар, аларның якыннары катнашты. Махсус хәрби операциядә һәлак булган Илмир Мөнасыйповның әти-әнисе дә уллары истәлегенә агач утыртты. İnsaf bilen, irim bilen geldik. İlmir'e bağışlap ağaç oturttuk. Әлі бірді тұғыр, там бірасын отырттырбыз деп тұрабыз. Шылы yazғандыр енді, ашқынды. Соғышқа барам деп нетті. Біздің үшін герой енді. Білекей шақтанық, мен герой деп қышқырадыр енді біздің. Мен герой, сіз түгіл, мен деп нетәдір. Герой был дейін қабы. Районда шик соқчылары, десантчылар, диңгезчеләрнең хәрби берләшмәләре эшли. Афганстанда һәм Чечняда локаль сугышларда катнашучыларның да иҗтимагый берләшмәсе бар. Хәрбиләр, армия мәктәбен узган егетләр бер чарадан да читтә калмый. Халак булган пограничникларга үзебезнең менә шик соқчыларына бик күп безнекеләр, монда теге афганчылар диләр дә. Афганчының да 67 мең пограничник катнашкан. Шуның 576-сы халак булган. 8 Советлар Союзы геройы бар безнең дә. Менә шуларны искә алып, менә үзебезгә стелла ясадык монда 100 еллыкка дип агач утыртугына түгел, чист тартырга, любой җиргә җөрү катнашабыз. Бу бик мөһим мероприятие, бик яхшы мероприятие. Бу халыкның рухын күтәрүдә бик ярдәм итүче. Агач үсә, истә кала. Бабай бик беренче безнең дөнья сугышында халак була. Минем әткәй İkinci bütün dünya soğuşunda soğuşa, min özüm Afgan soğuşunda soğuşta, minim onun kadar Ukrayna soğuşunda. Район активы һәм яшь армиячеләр дә җирлегебезне яшелләндерүгә үз өлешен кертте. Гомуми көч белән мемориал комплекста 120 төп нарат утыртылды. Bizim мәктәптә һәр сайын патриотик дәресләре үтә. Һәм бүгенге патриотик дәресендә без мемориал комплекста акцияга катнаштык. Без яу кырында ятып калган бабайларга, абыйларга багышлап бүген агачлар утырттык. Без аларга су сибеп үстерәчәкбез. Мемориал комплекстан тыш бу көннәрдә районда юкә миләш чыршылар утыртылалар. Район үзәгенең Тукай урамында Тамчы бассейны, ашлык кабул итү предприятиесе һәм спорт мәктәбе янәшәсендә урын алачак. Үсентеләрне Мөслим урманчылыгы бирә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.